Тапшырының алдагы кутлау сәламен без Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Кидряева Рәйсә Ахметовна каршылый. Шул уңайдан Подольск шәһәреннән улы Рәис, килене Гүзәлия, оныгы Алиночка, яңа Терешкадан кодасы Фатих Кыямович, кодагысы Халимә Әнвәровна, кодачалары Фәния һәм Фаил балалары белән кутлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Сөйкле әниебез, яраткан әбекәем, Ходай Тәгалә рәхмәте белән бүген синең матур бәйрәмеңне каршылыйбыз. Син безнең өчен ике яклы була алырлык фәрештә. Бергә, бердәм булып, бик тату булып яшәп киләбез. Язмышта очраган бар кайгыларны да синең ярдәмеңдә җиңеп чыга алабыз. Барлык шатлыкларны да синең бар булуың белән икеләтә зурлап билгелибез. Инде без читтә булганга, хәзер кунакка гына кайтабыз. Әмма мин кайнанама килеп кергәндәй түгел, үз әнием янына кайткандай булам, дип дәвам итә хатны Гүзәлия. Әниләр аяк астында җәннәт икәнен барыбыз да беләбез. Шуңа да Рәисем аеруча аны хөрмәтләп, илаһи зат сыман кадерләп яши. Шундый тәрбия бире алган әнигә дә олы рәхмәт. Безне тулы табын, шат күңел, ачык йөз белән каршы алып, оныгын хәленнән килгәнчә яратып, назлап яши. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Газиз әнкәебез, сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлык өмет, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, көннәрең куанычлы, туар таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Иң сабыр, иң тыйнак, иң ягымлы кеше. Иң сөйкемле һәм мәрхәмәтле ул безнең әни. Сабырлыгы белән көчле әнкәебезнең йөрәге. Җир йөзендә әнкәйләр күп, безнеке иң сирәге, безнеке иң кирәге. Һәрбер ана үз баласын гел шулай назлый микән, барысын аңлый микән. Мең рәхмәтле әни, сиңа әйтеп үтәсе килә, үстергәнсең безне кадерләп, шушы яшькә җитеп тә армагансың безне бәгырьләп. Әни, син бигрәк ягымлы, гөл тама йөзләреңнән, якты йөзле, татлы телле, бал тама сүзләреңнән. Иң әйбәт балаларың булып, яшәсәк ярар иде. Синең ышанычларыңны акласак ярар иде. Әни сүзе бөек сүз ул, юк аңа һичбер алмаш. Иң әйбәт кешеләр дә әни кебек була алмас. Хөрмәтле кодагыебыз, без дә балаларның котлауларын дәвам итеп, үз теләкләребезне юллыйбыз. Мул көз фасылында туган кеше буларак син бар җылыны, күңел киңлеген үзеңә җыйгансың. Авырлык күреп үстергән ике балаңның уртасында бүген балкып утыруың гына да ни тора? Бу синең тырышлык. Балалар дип ақталып яшәвең синең кодагый олы хөрмәткә лаек. Шуңадыр улың да сине шулай ук куәтли. Киленең дә якын күрә, оныгың өзелеп сөя. Алда да шушылай матур аралашып, кеше сүзе, кеше күзе арабызга кертмичә, озак еллар татулыкта, саулыкта яшәргә насыйп итсен. Саулыгың какшамасын, дөньяның ямен, тәмен татып, яшә дә яшә әле. Кадерле без, уфтанма карап борылып узган гомерләреңә, риза бул Алладан язган үткән бар көннәреңә. Котлыйбыз җаным сине без, туган көнең матур узсын, күңелең бүген бәхеткә, җан рәхәтенә тулсын. Кодагый дисәк шатлык белән тула ни бар өебез, олылыйбыз, хөрмәтлибез, сөеклебез, сине без. Хөрмәтле Рәйсә Ахатовна, туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлыклы көнеңне әнкәм ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗетми, нинди сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сокланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диәмен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иәмен. Кояштай йөзләрең, иң серле күзләрең, киткән чакта кала озатып. Төрле чаклар була, кайчак күңел тула,
Төшемә керәсең юатып, Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, Әнием, кадерлем диәмен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, Синең алда башым иәмен. Аяк очларына басып кел яныма, Иртәләрен әнием киләсең. Гомерем сүккәндә, ялгышып киткәндә, Акыллы киңәшең бирәсең. Әнием, мең рәхмәт, Син булгач бик рәхәт, Озын булсын иде гомерең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, Саф чишмәдәй изге күңелең. Әнием, мең рәхмәт, Син булгач бик рәхәт, Озын булсын иде гомерең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, Саф чишмәдәй изге күңелең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, Саф чишмәдәй изге күңелең. Синең алда башым иәмен.